Сәлем, сәлем, йомшак. Син нигә булай моңсу? Сәлем. Эй, Сәрбиназ, ут бетте бит әле. Тиздән телевизорда минем яраткан мультфильмым башланырга тиеш иде. Аннары ут булмагач, бераз куркыныч та. Син бер дә борчылма, йомшак. Без синең белән хәзер серле лампа ясарбыз. Серле лампа? Кызык. Безгә аның өчен нәрсәләр кирәк булыр соң? Гап-гади банка, лимон сиркәсе, аш содасы, көнбагыш мае, буяу, савыт, аш кашыгы, телефон фонары һәм су. Башта банкага бераз су, аннары көнбагыш мае салабыз. Буяуны бераз су белән бутыйбыз да банкага салабыз. Аерым савытта сода белән лимон сиркәсен булгатабыз. Бу катнашманы да банкага салабыз. Телефонда фонарьны кабызабыз да банканы аның өстенә куябыз. Менә шундый лампа килеп чыкты. Кара, ул шундый матур һәм серле. Чыннан да, бигрәк матур. Куыклар бер артлы банка төбенә төшәләр. Аннары өскә дә күтәреләләр. Бу ничек шулай килеп чыгасың, Сәрбиназ? Су майдан авыррак. Шуңа күрә ул аста кала. Сода белән лимон сиркәсе реакцияга кергәч, углекислый газ бүленеп чыга. Нәтиҗәдә куыклар барлыкка килә. Мондый серле лампа белән караңгы кичләр дә, төннәр дә куркыныч түгел инде, Сәрбиназ. Эй, йомшак, сез дә, дуслар, шундый лампа ясап карагыз. Серле лампа сезнең иләрегезне дә яктыртсын, кәефләрегезне дә күтәрсен. Сау булыгыз, дуслар, сау бул, йомшак. Киләсе очрашуларга, кызыклы тәҗрибәләргә кадәр.